Сәлем дуслар, сезнең алдыгызда мифлар таркатучылар. Хәзер инде без тикшерәбез, кайсы миф ялган, кайсысы дөрес. Хәзер без Гаяз абыйны сынап карыйбыз. Ул безне яклаячак дип ышанабыз. У него телефон. Бу эксперимент безнең килеп чыкмады, шуңа күрә хәзер кызлар үзенең иң яраткан мифларын төшереп карыйлар. Без инде малайлар корпусында 20 секундтан артык торабыз. Безгә әле бер нәрсә дә булмады. Ох, бу кызларны! Хәзер ике малай кефир эчәләр. Карыйбыз, нәрсә була? Бу кефирне эчеп булмады, миф разрушен.